Ер шарының картаһына караһаң яхшы гына, Башкортстан шул картага бер япрак саклы гына. Әйе, япрак. Ак кайындың бер япрагы нибары. Ә кайыны бөек Рәсәй, шундай яшел, югары. Нисә булат шул япракты кайындан өзмәк булып, боз халкынында туңдырмак, утта көйдермәк булып. Нисә диңгез аръягынан, ниндәй елдәр исмәгән, ниндәй яшен ойнамаган, ниндәй кырау төшмәгән. Шул япракты ашар өсөн нисә төрле карт һарыган, кайһы милләт, кайһы дәүләт, я өммәт затлы булган. Ғорур япрак өзелмәгән, ғорур кайын әсенән, әсәһенең һуты менән, көсө менән яшәгән. Бүгенге ят килде илгә, елдәр, давылдар аша, кайындың шат япрактары тыңла, нисек шаулаша.